является очень важно, особенно в наших современных реалиях, когда огромный поток информации. Человек просто не успевает усваивать информацию, она выстраивается очень несистемно и нелогично. Сәләт корпоратив университетінің күшмә сессиясы бұл форматта 3-нче тапкыр уздырыла. Проектның төп максаты сәләт активистлары хезмәткәрләренең укыту берләштерү һәм бу сессияга төп басым идарә итүгә тренер белән, психолог белән бик продуктив эш үткәрдек һәм бездә сәләттә шундый тәртип сүзе бар, менә тәртипкә китерү төп максатыбыз. Важно всем вместе быть в одном понятийном поле, чтобы все говорили на одном языке, понимали, одни контексты появляются, когда мы понимаем, про что мы говорим. Но всегда на обучениях можно про что-то новое договориться друг с другом, как они в дальнейшем будут друг с другом взаимодействовать. Сессиябезнең төп максатлары беренчедән ул синхронизация, сәләттә булган проектларының нәтиҗәләрен, ишетү планнарын ишетү һәм икенчедән, әлбәттә, профессиональ үсеш.